Ичинен менің хаялым еді. Бала болып ішке кіргенше енді менің ештен мен ушул ауылда туып өстім. Өмірім бойы ушул ауылда мен шуның үшін халыққа, ауылдашларға, туганнарга, мына тирәйен авылларга бик зур матур бүләгебез булсын дип эшләдек инде без моны. Бу эшне халыкка су битен белгәнчә һәр вакыт кирәк. Судан башка яшәү юк. Шуның өчен бу су алу урыны гына булмасын, мәсәлән, мәшинә оешу, җыелу урыны, никах туйлар үткәрү безнең дальше планда урыннары самаклыбыз. Аллага шөкер. Идә вот бәйрәме, инде элек сәфәр урын булган бит. Кәнге җисмә, алхамдулилlah шөкер. Авылның бөтен авылыбыз шулай йөри торган, аны күп авыллар, әллә кай ярактан чыгып чыгып киләләр кешеләр. Аллага шөкер әймен. Гомумән дә авылыбыз безнең борынгы мәчетләребез бар авылыбызда. Аллага шөкер, алхамдулилlah. Менә инде авылыбызда шулай ямьләнеп, матур итеп, чиста су кебек әймен чиста булып, Аллаһ Тәгалә безгә бергә матур яшәргә әйбәт насыйп итсен. Чишмә суына еш киләсезме? Картайга шундай бәхет булганда кинәнәбез инде. Сез бу чишмәнең менә ничә күп еллар элек халатын хәтерлисезме? Сез бала чакта ничегрәк иде? Хәтерлибез инде. Бурайында да кызым. Бура. İmenden buraya baştan dikkenlerden sonra içinde şandilleri şu ağayda iki ulak var, iki ulaktan реализовала такую свою задумку тактильный, как это называется, тактильный пол. То есть типа для детей, чтобы они здесь могли босыми ножками походить, а здесь планируется как раз высадка всяких тактильных растений, которые можно будет трогать, с ними взаимодействовать. Что это гибионы, конечно, для красоты. Амфитеатр чишмә янында. Монда калдырганнар чәчәкләр, агачлар үстерү өчен урыннар. Таштан юл бара. Теләгәннәр тагында атыналар. Нинди йолдызлар, карагыз. Бергәндә чишмә суында күрәбез. Чишмә агышын күрәбез.